Hayırlı kеш, siz Müslim televiziyası tapşırıların qarasız yanılıqlar çıkarılışı bilen studiyada min Rimma Avzalova. Yaz ham xizmet beyreme bilen sizni. Hozir şildigi bugun vaqigalar turunda qisqacha. Rayonumuzda yazgı qirishlar oңышлы start aldı. Bugunga 16.600 gektarda şeşu boşqarılgan bu rayon boyunca şeşelesi gımumi meydanının 33% degan söz. Xo'jaliklar negizde orpa, burşaq şeşe, buday kunbag'ı şeşuşu xo'jaliklarda var. Yazgı qirishlar barışı bilen tanışu maqsadında Müslimge Tataristan Respublikasi Premier Ministri o'rinbosari Avul xo'jaligi ham oziq-tulik ministri Marat Ahmatov keldi. Marat Ahmatov bilan uchrashuvda bizning ijod turkumida qatnashdi. Министр Иңелек район башлыгы Рамил Муллин һәм Ислам фермер хуҗалыгы җитәкчесе Илгиз Исламов белән район басулары өстеннән очып үтте. Очрашуда Туган як агрофирмасы инвесторы Шаллы икмәге җәмгыяте генераль директоры Рафаэль Сулейманов, Август агротехнологиялар дилерлык үзәге генераль директоры Альберт Хужин, Туган як, Намус, Август Муслим агрофирмалары, крестьян фермер хуҗалыклары җитәкчеләре, авыл җирлекләре башлыклары катнашты. Август Муслим компаниясе яңа технологиялар куллана. Мында касны соклау дисең инде резиновый ниләрдә теге тимер бочкаларда түгел, резиновый грелкасы мен әйберләрдә. Оннан соң микроудавлениялар, теге листовая подкормка дибез, яфракны токландыру техникалар менә теге шундый бункер перегрузчиклар алар шешкәндә кулланасың 30%-ка арттыра шешкечләрнең производительностен. Көздәнүк без 12,5 гектарны тулысынча Сабан орлыклары шешүгә әзерләп куйдык. Шуңа күрә бүген эшне башлау шактый уңайлырак булды дип саныйм. Шуңа күрә без инде майның уннары, табигатьтән тагын чыктырыр 15-тәнне калмыйча шешүне язгы компанияны бетеребез дип уйлыйбыз. Очрашуда катнашучылар хөрмәтле кунакны Туган як агрофирмасы басуында каршы алды. Район башлыгы Рамил Муллин районда язгы кырышлары барышы белән таныштырды. Бүген көнгә где-то 2300-гә чыктык. Әйбәт кенә эшкә кирип киткәндә, җирләрне киткәндә шул 3000-гә чыгарбыз дип уйлыйбыз инде. Әйбәт кенә булганда бер 20 көндә шешүне без инде тамамларга тиеш. Шушы максат итеп куелды. Чыгышлар төгәлләнгәч, Марат Ахматов республикада игенчелек тармагының торышы турында сөйләде. Мөслим районында барган эшләрдән канәгать булуын белдерде. Шулай ук сорауларга җавап бирде. Игенчелектә, культурада, игенчелек нәтиҗәлеге дә биредә менә бу соңгы 2-3 ел эчендә матур үзгәрештә. Үткән ел 120 мең тонна артык икмәк җыеп алдылар. Мин инде моны хайран матур дәрәҗә дип саныйм, чөнки үткән елга өчен быел менә 150 мең тонна дигән максат куялар. Авызына балдамай дип әйттем район башлыгына. Һичшиксез булсын иде, аның өчен әлбәттә бик күп хезмәт тә куярга кирәк. Аның өстенә җәйнең дә безгә шәфкатьлерәк килүе кирәк. Әмма ләкин биредә эш оешкан, җитәкчеләр, игенчеләр тупланган, мин үзләреннән торган егетләр эшләрләр һәм шушы максат артыннан көрәшерләр дигән исәптә торам. Юкка гына халкыбыз язның бер көне ел туйдыра димәгән. Бүген басу кырларда хезмәт куючы игенчеләребез дә булачак иген уңышына ныклы нигез салу белән мәшгуль. Һава торышы да уңай килеп, мул уңыш алырга насыйп итсен. Фәридә Гантинова, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе. Чисталык койлыгы дәвам итә. Районда зиратларын төзекләндерүгә аерым игътибар бирелә. Кыймалары яңартыла, мәңгелек йортта үз-үзеңне тоту кагыйдәләре язып беленә. Зират йортлары эшләнә. Яз башында зурлап өмәләр үткәрүдә матур традициягә әйләнде. Быел район үзәгендә бу чара 27 апрель көнне үтте. Чарадан Әлфинур Нугманова репортажы. Оешма предприятие хезмәткәрләре иртәнге сәгатьтә үк зиратка җыелды. Алар килүгә эш фронты инде билгеләп куелган иде. Кипкән үлән һәм яфрак калдыкларын аерым урынга җыйдылар. Кырган агач ботаклары һәм яшь үсентеләр машиналарга төялды. Ул көнне зиратта 5 берәмлек техникада эшләде. Барлыгы 6 машина чүп чыгарылды. Мини трактор ачык урыннарны курадан, киселгән агач тамырларыннан чүп-чардан арындырды. Каберлекләр арасыннан чыгарылган яфракларны яндырганда, куркынычсызлык максатында янгын сүндерү машинасы кизү торды. Һәр зиратларны чистарту гына түгел, аның инде ихатасын әйләндереп алуга да бик нык игътибар артты. Күп кенә җирләрдә һәр профнастил белән әйләндерәләр, бик матур килеп чыга. Эшләрне халык белән бергә башкарганда, без алдагы елларда инде зиратларыбызны тагы да күркәмрәк итеп, аларны бер социаль объект буларак билгеләргә кирәк. Оешма коллективлары арасында лаеклы ялдагы хезмәттәшләре белән бергәләп килүчеләр дә бар иде. Һәрберсенең ата-анасы, әби-бабасы, туганнары шушында ята.
Аны минем уйлавымча инде чистарту, тәртиптә тоту һәрбер кешенең изге бурычы булырга тиеш дим. Быелны шулай зиратларда инде төзәтү эшләре алып барылачак. Менә без Рамазан айына багышлап ачырга җыйнабыз төзелгән бина. Быелны матур итеп төзелде ул безнең. Һәм инде коймалар тутырга җыйнабыз. Иске зиратка да койма тотабыз, яңа зиратка да койма тотабыз. Авыл зиратларында өмәләр 2, 3, 4 май көннәрендә узачак. Авыл халкы да, бәйрәм кунаклары да бу игелекле эшкә актив кушылыр дип ышанабыз. Чөнки авылга бәяне җирлектәге зиратның торышына карап бирәләр. Үзебез яшәгән йортларны карап чистартып торган кебек, мәңгелек йортыбызны да җыештырып, төзекләндереп торырга тиешбез. Әлфин Нурманова, Динар Минхашев, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе. Мизгел яшьләр үзәгендә гаилә бәхет ачкычы исемле бәйрәм үтте. Бу рухи әхлакый үсеш елы кысаларында оештырылган беренче район күләм чара иде. Бәйрәмгә районыбызның үрнәк гаиләләре чакырылды. Рухи әхлакый үсеш программасы башка юнәлешләр белән беррәттән гаилә кыйммәтләрен һәм күп балалы гаиләләр санын арттыруны максат итеп куя. Яшьләрнең әби-бабай тәрбиясен алып, туганнары белән аралашып яшәве күздә тотыла. Бәйрәмнең төп кунаклары күп буынлы, күп балалы гаиләләр иде. Алар Әмәкәйдән Гөлнира белән Ирек Вәлиевлар, Мөслимнән Гүзәл һәм Рөстәм Җәлиловлар, Лилия һәм Илнар Закировлар, Тойгылдыдан Лениза белән Вакыйф Сиддыйковлар. Кунакларны район башлыгы Рамил Муллин сәламләде. Безнең инде максат үзебезнең җирлегебездә матур итеп тормыш кылып, чыннан да үрнәк гаилә булып, бүген тиешле балаларына тәрбия биреп, яшәгән гаиләләрнең үрнәгендә яшьләребезгә шушы тәҗрибәне уртаклашырга. Районның имам мөхтәсибе Расих хәзрәт Каюмов гаилә әдәбе турында сөйләде. Ир белән хатынның бурычлары хакында искәртте. Үрнәк гаилә инде ул безнең өчен менә шушлай бергә бөтен балаларны актив иттереп, шушы мероприятиеләрдә катнаштырып, бергә матур итеп яшәү безнең өчен үрнәк гаилә дип уйлыйбыз инде. Тату яшәү шулай да дип уйлыйбыз. Балаларның тәртипле балалар үстерүенә сокланып утырдым. Инде сөенеп утырдым, карап утырдым. Бик күңелле оештырганнар. Рәхмәт хуҗаларга да. Бәйрәмгә шамаиллар ясаучы Мөслим урта мәктәп укытучысы Гөлназ Җәлилова да чакырылган иде. Гөлназ ханым шамаил ясау тәртибен аңлатты, үзенең бу һөнәрне ничек үзләштерүе турында бәян итте. Кунаклар тату яшәү, бәхетле булу, тәрбияле балалар үстерү серләре белән уртаклашты. Әлеге гаиләләрнең һәрберсе турында без Авыл утлары газетасы һәм Мөслим телевидениесе аша якыннан таныштырырбыз. Bütün нәрсәдә гаиләдән башлана. Гаилә тату булса, гаилә бәхетле булса, балалар бәхетле, аның киләчәге бар. Гаилә ныклы булса, район ныклы, райондагы bütün гаиләләр ныклы булса, ил бәхетле, ил тату, ил ныклы. Менә шулай матур гына башланып киткән чаралар киләчәктә дә дәвам итсен иде. Мин бүгенге кичәдә укучым Зәлилов Рөстәм һәм аның хатыны Гүзәл аларның гаиләсе өчен сөенеп утырдым. Юкка гына мәктәптә эшләмәгәнбез, балалар тәрбияләмәгәнбез икән. Безнең дә көч кергән икән дип, менә әниләре килеп утырган. Газетада һәр вакыт Зәлиловлар урын алган дигәчтен, кем баласы икән дидерим, ул үзебезнең укучы баласы булган. Кичә райондашларыбызны үрнәк гаиләләр белән таныштыру максатыннан оештырылды. Шулай да чараның төп бурычы яшьләр арасында гаилә кыйммәтләрен пропагандалау, әхлак тәрбиясе бирү иде. Чара үз максатларына иреште кебек. Римма Авзалова, Динар Минхашев, Мөслим телевидениесе. 26 апрель бөек шагыйрыбыз Габдулла Тукайның туган көне. Ел саен бу көнне Тукай һәйкәленә чәчәкләр салалар. Шагыйрьнең шигырьләрен укыйлар. Мөслимдә шигырь бәйрәме Тукай скверындагы печән базарында узды. Бәйрәмдә халык язучысы Фуат Садриев, балалар шагыйре Мөҗәһид Әхмәтҗанов, мәктәп укучылары катнашты. Тукай һәр буын тарафыннан тигез хөрмәт ителүче шагыйрь. Ул сине туган көнеңнән гомерең буена озата бара. Сабый чакта күңелгә суанасыз шом салса, урманга барган сайын күз алдына шүрәлесе килә. Туган теле белән телебез ачылды. Бүген ул милләтебезнең гимнына әйләнде. Бик күп балаларыбыз матур шигырьләрен сөйләделәр, җырлар җырладылар. Сәхнәләштерелгән күренешләр күрсәтелде. Әлбәттә, менә шулай туган телебезне үстерик, яклыйк, киләчәгебез шушы телне белүче балалар кулында.
Шигырь бәйрәмендә театральләштерелгән күренешләр белән бергә матур җырлар, ахаңлы шигырьләр бик күп яңгырады. Тотбүләр мәктәбе укучылары Таш шигырен сәхнәгә куйса, гимназияның Беләзек вокаль ансамбле башкаруында Ак калфак җыры, Әмәкәй мәктәбе укучысы Айрат Шамсның көтүче мәсьәле беркемне дә битараф калдырмагандыр. Тукайга мөрәҗәгать итеп, аңа багышлап язылган шигырьләр дә бихисап иде. Мондый бәйрәмнәр безнең елда үтеп килә, без туган телне бик яратабыз, туган телне сакларга тырышабыз. Татарның бөек шагыйре белән горурланып үсүче буын безнең киләчәгебез. Балаларның ихластан башкарган шигырьләре, туган телне зурлаулары, телебезнең, милләтебезнең яшәеш шишмәсе. Лилия Шәймиева, Динар Нуретдинов, Мөслим телевидениесе. Бәйрәм Пишән базарыннан үзәк китапханә каршына күчте. Биредә әдәби марафонга йомгак ясалды. Теманы Лилия Шәймиева дәвам итә. Бөек шагыйребез Габдулла Тукайның туган көненә багышлап үзәк китапханә һәм Туган як музее хезмәткәрләре «Мин кулыма китап алам» дип исемләнгән әдәби-музыкаль кичә үткәрделәр. Кичә шигырьләр һәм җырлар, әкият геройлары катнашында төрле уеннар белән үрелеп барды. Кичәбездә без сезнең белән Габдулла Тукайның шигырьләрен тыңларбыз. Аның әкият геройлары белән очрашырбыз. Һәм инде әлбәттә сихри дөньяга чумарбыз. Абый белән бергәләшеп кара җирне сука белән йөртеп йөргәннәрем. Бу дөньяда бәлки күп эшләр күрем. Билгесездер, кая ташлар бу тәкъдирем. Хәлдән тайсам да, күңелем минем япь-яшь калыр, һич картаймас. Җаным көчле булып калыр, хәлдән таймас. Ошык һавада коймак тәбикмәкләр белән чәй табыны да әзерләнгән иде. Шулай ук бу бәйрәмдә Instagram шелтәрендә игълан ителгән Мөслимдә әхлак һәм рухи үсеш елы шигаре астында узган «Мин кулыма китап алам» әдәби бәйгесендә катнашучылар да бүләкләнде. Чара Тукайның туган тел җыры белән тәмамланды. Лилия Шәймиева, Динар Нуретдинов, Мөслим телевидениесе. 28 апрельдә ашыгыш ярдәм хезмәткәрләре көне билгеләп үтелә. Россиядә беренче ашыгыш ярдәм станциялары полиция участоклары каршында төзелгән. Алар 1898 елның 28 апрелендә эшли башлый. Ашыгыш ярдәмнең төп кагыйдәсе вакытында һәм бушлай ярдәм күрсәтү була. Теманы Лилия Шәймиева дәвам итә. Безнең илдә һәр кеше 03 телефон номеры белән яхшы таныш. Совет чорыннан башлап махсус ашыгыш хезмәт номерларының берсе ул. Җирлегебездәге ашыгыш ярдәм бүлегендә хезмәт куючылар төрле хәлгә тарыган кешеләргә беренче ярдәм күрсәтә. Юл фаҗигасы булсынмы, егылып тоеп аяк кулын имгәткән, югары температура белән баласы авырган, кан басымы күтәрелгән кеше булсынмы, әлеге номерны җыя. Без көннең теләсе кайсы вакытында чыгып китәбез. Чакырулар бик күп була. Халык гадәттә ашыгыш ярдәм машинасын секундлар, минутлар көтеп ала. Безгә ял да юк, бәйрәм дә юк. Любой вакыт эштә, вызовларда. Ашыгыш ярдәм, ашыгыш рәвештә халыкка ярдәм күрсәтү. Төрле сәбәпләрдә чакыра, трассалар гына чакырмыйлар инде безне. Именно ашыгыш рәвештә кирәк булганда төрле травмалар, ДТПлар, давление югары күтәрелгәндә, температура югары күтәрелгәндә, кровотечение һәм башкалар. Без дөрес итеп, ялгышмыйча, тиз арада ярдәм итәргә тиеш халыкка. Элек телефон элемтәсе сирәк күренеш булганлыктан ашыгыш ярдәм каретасын кайбер кешеләр генә чакырта алган. Шул сәбәпле башта кешеләргә өйдә түгел, ә урамда да ярдәм күрсәтелгән. Бүген медицина алга китте. Заманча җиһазлар, медицинада яңа алымнар куллану бик күп гомерләрне саклап калырга ярдәм итә. Тынгысыз һәм җаваплы хезмәт вәкилләре ял һәм бәйрәм көннәре белән исәпләшмичә намуслы хезмәт куя. Лилия Шәймиева, Динар Минхаҗев, Мөслим телевидениесе. Хәрби хезмәткә язгы чакырылыш бара. Язгы чакырылышта районыбыздан 25 егет хәрби хезмәткә китәчәк. Егетләрне һәм аларның әти-әниләрен хөрмәтләү тантанасы буларак хәрби хезмәткә чакырылучы көнен үткәрү матур традициягә әйләнде. Әлеге бәйрәмдә Фәридә Гайнетдинова да катнашты. Чарада район совет аппараты җитәкчесе Ринат Гарипов, Сорман һәм Мөслим районнары хәрби комиссары орынбасары Ленар Хадиуллин, районның иҗтимагый советы рәисе Рушат Султанов, әфганчылар, хәрби хезмәткә чакырылучы егетләр һәм аларның әти-әниләре катнашты. Бәйрәмдә катнашучыларны район совет аппараты җитәкчесе Ринат Гарипов сәламләде. Мин район советы башкарма комитетыннан һәм шәхсән Рамил Хәмзаулы Муллин исеменнән барыгызга да шушы үзегезгә йөкләнгән зур вазифагызда зур тырышлык, зур җаваплылык һәм илебезнең тынычлыгын булдырып, шушы җирлегебезгә кайтып, монда да үзегезнең зур эшегезне кертеп, сәламәт егетләр булып кайтуыгызны таләп кылабыз. Без сезгә үзебезнең тарафыннан зур ышанычыбызны һәм өметебезне баглыйбыз.
Быйыл районыбыздан армия сафларына 30 егет китешек. Сарман һәм Мөсим районнары хәрби комиссары урын басары Ленар Хадиуллин армия хезмәтен үтүдәге яңалыклар белән таныштырды. Хәрби ишүче якташыбыз Рәшит Шафиқов та егетләргә теләкләрен җиткерде. Призывная комиссияда катнашам билгеләр. Шунда бер җегет бер сүз әйтте. Улар уйлап бетермәгәннәр инде. Теге шаяру формалары әйткән. Мен гаепләп сөйләмим. Ул делегацияның хезмәткә барырга телисезме? Теләйм, башка телим диләр. Менә гасын шатландыра. Башка телим диләр. Барып кайтам дигән булды. Әйтеп, кулымнан әйтте. Җегетләр барып кайтуына түгел. Хәрби хезмәткә сездә туристик походка, туристик поездкага, җалитәргә Турциянең кымлы диңгезләрендә дә җалитәргә дип бармыйсыз. Армия сафларына җиңүче Мөслим егете Вилнур Тәҗиев матур хезмәт итәрбез дигән ышанычын җиткерде. Оныгын армия сафларына озатучы Илсияр Кашапова егетләргә уңышлы хезмәт итүләрен теләде. Илебезне защищать итү ул кемне, безне, әниләрне, калган туганнарны, үзебезнең җирлекне саклау, шушы матур тыныч тормышта яшәү өчен безгә сезне армиягә җибәрәбез. Әниләр, sizga sabırlık, tüzümlük, hem de balalarımızın isen-emin eğlenip kaytılan, isen-emin kütüp alırgan nasıl biterler yazsın. Язгы чакырылышта хәрби хезмәткә китәсе егетләргә истәлек бүләкләре, әниләренә чәчәкләр тапшырылды. Әфган сугышы ветераннарына Әфганстаннан хәрби гаскәрләр чыгарылуга 30 ел тулуңаеннан истәлек медальләре бирелде. Бәйрәм ахырында армия сафларына китүче егетләр сугышчан һәм хезмәттән мемориал комплексына чәчәкләр салды. Фәрдә Гантинова, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе. Мөслим гимназиясында инглиз көне проекты кысаларында регион-ара иҗади фестиваль уздагында Башкортстан Республикасының Чакмагыш районы, Сарман, Баулы, Минзәлә районы мәктәпләренең инглиз теле укытучылары катнашты. Фестиваль барышында районыбыз укучылары инглиз китаплары геройларын, инглизләр тормышын тасвирлады. Инглиз көне проекты җирлегебездә 2нче ел рәттән тормышка ашырыла. Быелгы фестиваль 3 өлештән торды. Кунакларны каршы алгач Англия традициялары ярминкәсе оештырылды. Гимназия фойесында инглизгә хас традиция һәм бәйрәм күренешләре дә күрсәтелде. Боек мәктәбе чәй эчү традициясын, Түбән Табын мәктәбе Изге Патрик, Туйгылды мәктәбе Хэллоуин, гимназия Пасха, Мөслим урта мәктәбе Рождество, Тотшура мәктәбенең яз бәйрәмнәрен үзенчәлекле итеп әзерләгәннәр иде. Без бүгенге фестивальгә инглиз халкының кыш көне үткәрелә торган йоласын Рождество бәйрәмен күрсәтергә җыелдык. Балалар да буны мәктәптә өйрәнәләр. Һәм инде без бүген аны мәсәлән гаиләләрдә ничек иттереп шушы бәйрәмне чараны балалар үткәрә һәм гаилә ничек үткәрә шушыларны күрсәтәбез. Мин инглиз телен бик яратам. Без Югары Табыннан килдек. Киләчәктә чит илләргә барырмын дип торам. Инглиз телен бик яратам. Яшел өстәлдә һәр нәрсә яшел төстә иде. Прәннек, конфетләр, ишемлекләр, хәтта чәк-чәктә. Чәй өстәле янындагы егет-кызлар яшел киемнән кунакларны каршы алды. Рождество бәйрәмен Англиядә аеруча көтеп алалар. Йортларда күпләп шәмнәр яна. Йорт почмагында изрәп йоклап яткан Санта-Клаус, үй киштәләренә эленеп куелган бизәкле бияләйләр, мандарин, чыршы исе килеп торган табынны Мөслим урта мәктәбе укучылары әзерләгән иде. Biz Bayık Gümrük Bilim Biri Mektebinden geldik. Bugünkü seminarda İngiliz halkının urf-гадәтләрен күрсәтергә килдек. Тәҗрибә уртаклашырга әлбәттә. Һәм инде үзебез шәхсән чәй өстәле әзерләдек. Беренче килүем минем бик шат килүемә. Бик монда күркемле әйберләр күрсәттеләр инде. Традицияларны саклыйлар, яраталар, беләләр. Мәктәпләрендә дә нык нитәләр шул традицияларны өйрәнәләр инде. Без дә инде үзебезнең дәресләрендә шулай итеп нитәргә тырышабыз инде. Белсеннәр өчен үзебезнең традицияларны онытмыйбыз инде. Татар традицияларына обязательно чәк-чәкләр инде, ниләр инде. Обязательно чагыштырабыз инде инглиз традицияларын, үзебезнең традицияларын. Конференциянең икенче өлеше театр дулкыны белән дәвам итте. Кунакларга балалар шагыйре Мөҗәһит Әхмәтҗановның тормыш юлы, иҗаты, язучы Факил Сафинның балалар иҗатына керткән өлеше турында да мәгълүмат бирелде. Чәй эчәргә тәмле бутербродлар ашарга без үзебез дә яратабыз анысы. Кунакларга барсак, озаклап чәй эчүдә безне берәү дә арттыра алмый. Лилия Шәймиева, Динар Менхаҗев, Мөслим телевидениесе. Авыл җирлекләрендә рухи әхлакый үсеш йылыксаларында төрле чаралар оештырыла. Крашуран авылы мәдәният йортында
Ил йортыбыз һәр чак имин булыр, бердәм булып яшәсәк исемле әдәби музыкаль кичә узды. Кичәдә безнең хәбәрчеләребез дә катнашты. Әлеге кичә җирлегебездә игълан ителгән рухи тәрбия һәм әхлак елы кысаларында уздырылды. Крәшуран авыл җирлеге башлыгы Радик Сафиуллин үсеп килүче буынга рухи тәрбия бирү бик әһәмиятле һәм кирәкле дип билгеләп үтте. 2019 һәм 2023 елларга каралган бу программа 5 елны үз иченә алган. Әлеге алтын юнәлештә торган программаның максаты яшьләрдә һәм халыкта рухи әхлакый кыйммәтләрне, социаль активлыкны, мәдәниятне саклау, тормыш тәҗрибәсен буыннан буыга тапшыру. Район башкарма комитеты җитәкчесенең социаль мәдәни мәсьәләләр буенча урынбасары Марина Бадретдинова рухи һәм әхлакый үсеш программасы һәм аның юнәлешләре белән таныштырды. Крәшуранлылар да әлеге программаның вакытлы кабул ителүен әйттеләр. Әхлаки һәм рухи тәрбия программасы бик урынлы дип әйтәсем килә. Тәрбия эше ул гаиләдән башлана. Әхлаки тәрбия, әхлаклылык ул безнең һәр көнне, һәр сәгатьтә, һәр минутта үз-үзебезнең тотышыбызда чагылырга тиеш. Кичә авыл үзешчәннәренең чыгышы белән дәвам итте. Бүгенге көндә Крәшуран авыл җирлегендә төрле милләт вәкилләре, татар, рус, крәшен, марилар яши. Үзешчәннәр чыгышында да төрле милләт вәкилләренең җырлары яңгырады, биюләре башкарылды. Кичә туган тел җыры белән тәмамланды. Фәридә Гантинова, Динар Михажев, Мөслим телевидениесе. Рухи әхлакый үсеш елының бер юнәлеше спортка тарту, шул рәвешле сәламәтлекне ныгыту максатында эшли. Кояшлы Акъял зонасында үзеңне сына исемле хәрби патриотик чара шул максаттан оештырылды. Биредә һәр кем үзенең ГТО нормативларын тапшыруда сынап карады. Ярышларда район үзәгендәге мәктәпләр, аграр көллият укучылары һәм ГТО нормативларын тапшырырга теләүче райондашларыбыз катнашты. Масса күләм мәдәни һәм спорт чаралар дирекциясе директоры Марат Байырханов чарада катнашучыларны сәламләп, уңышлар теләде. Чарада катнашучылар алга иелү, җирдән күтәрелү, мылтыктан ату, гранат ыргыту, йөгерү, сикерү кебек спорт төрләрендә үзләрен сынадылар. Бүгенге ГТО ярышында без үзебезнең көчләребезне сынарга килдек. Монда бик нык рәхәт. Без монда гранат атабыз, автоматтан атабыз. Монда бик нык рәхәт. Үземнең көчемне сынап карыйм. Барлык катнашучыларга бүгенге чарада уңышлар телим. Менә мин яңа гына тегендә сикереп килгән идем. Почти 2 ярым булды. Бик ятыслап минем өчен. Менә хәзер монда барып, кулның көчен сынап карыйсы килә иде. Минемчә бу ГТО чарасы бик кирәкле һәм бик әһәмиятле. Һәм башка безнең район кешеләренә дә бу чараны тәкъдим итәм. Иң яхшы нәтиҗәләр күрсәтүчеләргә Масса күләм мәдәни һәм спорт чаралар дирекциясының мактау грамоталары, медальләр һәм истәлекле бүләкләр тапшырылды. Бәйрәм чарасы күңелле очрашу, матур аралашу белән дәвам итте. Бу көнне табигатьтә саф һавада булу һәр кемгә күңел күтәренкелеге һәм яхшы кәеф истәде. Фәридә Гантинова, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе. Өлкәннәр дә спортта сынатмый. Республика пенсионерларының 3-нче буын 9-нчы спартакиадасы кысаларында өлкәннәр көч сынашты. Әлеге спартакиада ветераннар арасында 2-нче тапкыр үткәрелде. Спартакиада ТАССР төзелүнең 100 еллыгына багышлап оештырылды. Тулырак Фәридә Гайнетдинова. Әлеге чарада 16 авыл җирлегеннән командалар катнашты. Чараның тантаналы ачылышында район ветераннар советы рәисе Илгиз Низамов, Россия пенсия фондының мөслим бүлеге клиент хезмәте җитәкчесе Фәридә Ганиева чыгыш ясадылар. Сегодня мы собрались в этом прекрасном зале, чтобы состязаться в своей силе и умении. Эти мероприятия у нас приурочены к 74-й годовщине победы Великой Отечественной войны. Мы знаем, что это праздник для нас очень дорог, и мы посвящаем его нашим мероприятиям. Ярышлар 8 спорт түрі буенча үткәрелде. Иратлар 500 метр һәм хатын-кызлар 200 метрга йөрү, дартс, өстәл теннисы, йөзү, пневматик винтовкадан ату, шашка һәм шахмат күтәрелү. Өлкәннәребез ярышларда бик теләп катнаштылар. Бүген менә спартакиадада катнаштым. 500 метрга чабып карадым инде. Кальцо агарытып карадым. Булай бик күңелле булды. Нык оештырганнар, Аллаһка шөкер. Сәламәт булсыннар бөтенсе дә. Моннан соң да шушы спартакиадалар булып турсын иде. Безнең ише картларга команда катнашсак иде, уйнасак иде.
Күңелләр яшәріп киткән кебек булабыз. Бу иптәшләр үзләрен спорттан айырмыйлар. Менә нәрсә скандинавский йөрү диләрме? Шуның белән дә шөгыльләнәләр алар. Мин бик шат менә шулай оештырып алып төшелгәнме. Үзем, конечно, мин баянда күбрәк уйныйм инде, җырлыйм, спорт белән шөгыльләнәм, но айрым спорт төре буенча катнашмыйм. Шәхси беренчелектә катнашуны исәпкә алып, ярышлар нәтиҗәләре буенча команда беренчелеге билгеләнде. Урыннар түбәндәгечә бүленде. Беренче урында Мөслим авыл җирлеге, икенче урынна Үрәшбаш авыл җирлеге яулады. Өченче урын исә Яңавысы авыл җирлегенә бирелде. Җиңүчеләр Мөслим муниципаль район башкарма комитетының яшьләр эшләре һәм спорт бүлеге грамоталары, медальләр һәм Россия пенсия фондының Мөслим районы бүлегенең истәлекле бүләкләре белән бүләкләнделәр. Иң көчле спортсменнардан 3нче яшь пенсионерларның 9-нчы республика спартакиадасында катнашу өчен пенсионерлар җыелма командасы тупланачак. Алар май аенда Мөслим дануякларга Казан шәһәренә барачаклар. Фәридә Гантинова, Динар Михажев, Мөслим телевидениесе. Бүгенге шулар, мин Римма Авзалова сезнең белән сау булашам. Бәйрәм көннәре матур һәм файдалы үтсен. Очрашканга кадәр. Ходить устал? Иди на портал. Экономьте свое время. Пользуйтесь порталом Госуслуг Татарстана. На сайте работает 240 быстрых и удобных сервисов. Вводите показания счетчиков и оплачивайте услуги ЖКХ. Подавайте заявление на постановку ребенка в детский сад и отслеживайте статус заявки. Оплачивайте услуги детского сада. Проверяйте оценки ребенка в электронном дневнике и пополняйте карту школьного питания. Записывайтесь на прием к врачу, оплачивайте налоги и штрафы за нарушение правил дорожного движения. Сотни тысяч людей ежемесячно получают электронные услуги и экономят время с порталом Госуслуг Татарстана. Присоединяйтесь к нам также с помощью мобильного приложения. Если вы почувствовали запах газа, не игнорируйте его, не совершайте ошибку. Почувствовав запах газа, сразу откройте окно, перекройте газ и звоните в газовую службу по телефону 04 или 104 с мобильного. Yaşağımda var dünyanı jinger saman idim sınavlarda Gülsün 60 yaşına kildim Tыңламыйша aytgan kengashlarni men xata qildim Narkotikning hazır kuchsiz bir quli bo'ldim Tizlandim jonsiz kuchsiz kelish Yilmayuvin sunda menim tira-yunim Qo'rqinish tishqonim og'usir ishig'a olmim shu qorong'idan qutqarig'iz bu og'udan Наша жизнь не стоит на месте, заставляя двигаться только вперед. Но цена одной ошибки может быть очень высока, если вовремя не сбавить обороты.